Ola yaşka жеткен bir ир белән хатын ошны ышка ялгап гомер иткәннәр. Балалары булмаган, калган гомерләрендә үз көннәре үзләре күреп, хәер сорамыйча гына уздырырга тырышканнар. Буларның аз гына акчалары була. Ире базарга барып, шул акчаның ярсына мамык, ярсына ризык ала торган булган. Алган ризыгы bir көн тук яшәргә җитә. Хатын алган мамыкны эшкәртеп, язып, йоннан җеп эрли. Икенче көнне иртән ир әзер җепне базарга барып сата да, булган акчасының биразына яна ризык, калганына мамык ала. Яна җәберләнә, яна базарда сатыла. Ир белән хатын шулай тормышларын bir җайга салып, үз кишләре белән гомер иткәннәр. Bir көнне Эрләгән җипне ир сата да, ризык тамамы талып өлгерми, ике ирнең үзара талашканнарын күреп, ни булганны белән кызыксына. Булар икесе дә бер туганнар икән, шулай ук базарда нәрсәдер сатканнар да, акчаларын югалтканнар. Шул акча югалтудан алар бер-берсен гаеплиләр икән. Җебен саткан ират бу ике бер туганны тынычландырырга тырыша. Туганнарга акча аркасында дошманлашу килешмәс дип үгет нәсихәт бирә. Үзенең җеп саткан акчасын да буларга биреп җибәрә. Хатыны янына буш кул белән генә кайтып кергә мәҗбүр була. Әй сөекле хатыным, мине урышсаң урыш, кичер алсаң кичер, мин ризык тамамык талып кайта алмадым дип базарда булган хәлләрне сөйли. Әй тормыш иткән сөекле ирем, мин сине нигә урышыйм ди? Син бик изге гамәл кылгансың, туганнарга, дошманлашырга ирек бирмәгәнсең дигән. Кичәгедән калган ризыкларны ашыйлар да, ир күтәргәндә калган сүзләрне җыештырып, хатын шул калдык-пыстык сүздән җеп эрләп куя. Иртән ир кеше базарга шушы җепне сатарга китә. Җепне бер кемдә алмый. Килеп тотып карыйлар да, җеп шәрек сүздән эрләнгәнен күреп, китеп баралар. Янында гына яшь егет балык сатып тора икән. Аның да сатылмаган бер генә балыгы калган. Нәтиҗәдә булар товарларын алмашалар. Ир бүгенгә ризыклы булдык дип шатланып өенә кайтып китә. Хатын балыкны чистарта башлап, ярып та җибәрә, эшеннән зур гына энҗе-мәрҗән килеп чыга. Икесе дә шак каталар, шатланалар, балыкны пешереп ашыйлар. Икенче көнне ир мәрҗәнне алып зәркәнчегә бара. Зәркәнче аңа шул мәрҗән өчен 10,000 алтын түли. Бу хикәятның асылы шундадыр. Изгелек өчен югалткан малыңны кызганма. Әҗер үзенә 1000 тапкыр артып әйләнеп кайтыр. Авыл читендәге йорт хуҗасы отын яра икән. Тирләп пешеп ятканда, иген басу ягыннан чабып килүче яшүсмер егетне күреп ала. Егет килә дә, начар адәмнәрдән качайдым, яшерче мине ди. Әнә, отын чүмәләсе арасына кереп утырды аңа йорт хуҗасы. Озак та үтми, басу ягыннан бер төркем иратлар килеп чыга. Утын яручыдан, әле баягына бу тирәдән бер яшь егет үтеп китәргә тиеш иде. Син мөгаем аны күргәнсеңдер. Кай тарафка китте ул дип сораганнар. Менә бу шүмәлә тарафына кирип китсә генә инде дип елмаеп җавап биргән утынчы. Теге кешеләр моны шаярып сөйләшә дип уйлыйлар да, кул селтәп китеп тә баралар. Егет яшеренгән урыннан чыккач, хуҗага үпкәләп, «Нигә аларга минем кайда икәнемне әйттең?» ди. Әгәр мин ялганлаган булсам, алар сине шүмәлә арасыннан эзли башлаган булыр иде. Балакай, син шуны бел. Җимгә, уңышка ирешү һәр вакыт дөресен сөйләү. Дөресен сөйләүче кеше һәр вакыт көчле була.